Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбер темалар турында кыскача. Әбисен шүкеш белән кыйнаган 77 яшьлек чолылы нинди хәлдә? Компьютер залы, электрон стендлар һәм панельләр һәм өр яңа 1650 китап шәһәрдә үзәк балалар модель китапханәсе яңартылды. Әбисен шүкеш белән кыйнаган чолда 28 яшьлек ир егет 77 яшьлек әбисе белән талашкан, ләкин бу каршылык сүз көрәше белән генә тәмамланмаган. Ул шүкеш белән пенсионерга суккан, бәхеткә каршы әби кеше исән кала. Хәзер ул хастаханәдә, аның оныгына тиздән сак чарасы сайланачак. Тулырак калдагы материалда. Тикшерү версиясы буенча 28 яшьлек ир егет берничә көн эчкән әти-әнисе белән талашмас өчен ул әбисе янына килә. Поругавшись с пожилой женщиной, он избил ее, после чего нанес ей не менее 5 ударов молотком по голове. После этого он ушел, а женщина позвонила сыну и сообщила о произошедшем. В результате она была госпитализирована и оказана квалифицированная медицинская помощь. Чолы халкы пенсионер һәм аның гаиләсе турында яхшы яктан гына сөйли. Алар әйтүенчә, 77 яшьлек күршеләре бик тыныч булган, һәркем белән исәнләшкән. Җәй көне күпчелек вакытын бакчада үткәргән. Bütün кешегә ярдәм итә торган әби. Бик әйбәт әби. Бик әйбәт әби. Без аныңа бергә эшләдек, риза. Ул тегеләй балай менә үзегенә бер малай тәрбияләде инде ул. Бакчада эшләп йөри, җәй көннәрендә. Тырыш хатын бик. Акыллы хатын. Оныклары тугаш шатланып китте. Безгә әйтәйде. Вот онук туды, онышка туды дип. Укуын бетергән, институтка киткән, кергән. Bütün итеп әби септирде. Сөйләшеп тордык. Әмма һаман да әбинең күршеләре булган хәлгә ышанып бетә алмыйлар. Но минем пока внуклар кечкенә, но Алла сакласын, в дальнейшем үсеп шулай сине шулай кыйнасалар, Алла сакласын. Котышкыш хәле бу, котышкыш. Әбиләр бит ул внукларны үстергәннәр, булышалар, барып булыштык бит инде балаларны внукларны үстергә. Ул була торган хәл түгел даже. Ул башка сыймый торган хәл. Картлык көндә шундый нәрсәгә тап була әле, бу бит инде искиткеч. Кызганыч. Исерек булса да, аяк булса да, әби кешене уважать итәргә тиеш бит инде. Андый булырга тиеш түгел бит инде бер кешедә дә. Андый бер ништәм дә юк. Менә беренче тапкыр иштем. Алла сакласын. Егеткә үтерергә омтылу мәддәсе буенча җинаять эше кузгатылды, психиатрия экспертизасы да үткәреләчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. ОРВИ һәм грипп авырулары буенча үсеш юк, ләкин COVID-19 очраклары теркәлгән. Бу хакта мэриядә узган аппарат киңәшмәсендә сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе Рөстәм Ногманов хәбәр итте. Хәзерге вакытта шәһәрнең барлык медицина учреждениеләре штат режимында эшли. Дорылар һәм пациентлар өчен урыннар җитәрлек. Исегезгә төшерәбез, пандемия башланганнан бирле Чаллыда яңа коронавирус инфекциясының 31417 очрагы теркәлгән. Провизор госпиталь һәм инфекция бүлекчекләре эшләвен дәвам итә. Продолжается прививочная кампания против гриппа. Вакцинация проводится как в поликлиниках, так и организована выездная вакцинация в учреждения и организации города. По состоянию на 17 ноября вакцинацией против гриппа охвачено 99,8% граждан от числа полученной вакцины. Һава шартлары үзгәрү сәбәпле Чаллы дәүләт автоинспекциясе юлларда сак булырга киңәш итә, тизлекне арттырмаска, автомобильләр арасында куркынычсыз араны сакларга, шулай ук кискен маневрлар ясамаска сорый. Аеруча җәяүлеләр юлына якынлашканда игътибарлы булырга чакыра. Һава торышы бозылуын күрә торып, машина йөртүчеләргә зур юлларга чыкмаска киңәш итә. Трассада гадәттән тыш хәл килеп чыкса, 8843 533 3888 яки 843-291-91-91 телефоннары буенча ярдәм сорап мөрәҗәгать итәргә була. Моннан тыш җәяүлеләр дә саклык чаралары күрергә, юлны тиешле урыннан гына чыгарга тиеш.
Шолда мәктәпләр һәм балалар бакчалары актив төзелә, күп фатирлы йортларга капиталь ремонт ясала, шәһәрнең китап йортларына да игътибар бирелә. Мәсәлән, Мәдәният милли проекты ярдәмендә шәһәрдә үзәк балалар модель китапханәсе яңартылды. Хәзер бу күп функцияле һәм уңайлы урын. Яңартуларны Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Альфия Кагогина шулай ук безнең төшерү төркемендә бәяләде. Яңартылган киңлек Мәдәният милли проектының мәдәни мөхит федераль проекты кысаларында булдырылган. Китапханәне җиһазландыруга федераль бюджеттан 10 миллион, шәһәр бюджетыннан 6 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Вот здесь у нас компьютерный зал. Здесь у нас проходят курсы пока вот для маленьких. Также мы для старшего поколения будем проводить компьютерные курсы. Будем обучать пользоваться госуслугами, создавать электронную почту, отправлять письма. Яңартылган компьютер залыннан тыш монда интерактив экраннар, шулай ук электрон стендлар һәм панельләр, кечкенә балалар өчен сенсор өстәле, хәтта үз роботы да бар. Очень хорошо, Алия Гумаровна, я вас запомнил. Проект кысаларында китап фонды яңартылган. 1650 китап, темалар һәм юнәлешләр сатып алынган. Китапханә шулай ук эш һәм ял аралашу өчен уңайлы урын тәкъдим итә. Шулай ук сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр өчен махсус шартлар белән дә җиһазландырылган. Молодая мама может прийти сюда со своим мальчиком, девочкой, да, выбрать книжечку, вместе посмотреть, почитать, обсудить. Балалар өчен уен зоналары каралган, анда дуслар белән вакыт үткәрергә яки өстәмә өчен барлык элементлары белән белем бирү уеннарында катнашырга мөмкин. Бу яшь балаларны һәр яклап үстерү генә түгел, ә уку процессын кызыклы һәм нәтиҗәле дә итәчәк. Ну и нравятся вам вот эти изменения? Прекрасно. Здорово, не то, что раньше было. Ну, значит, не зря мы трудились. Да. Спасибо вам большое за добрые слова. Просто здорово, не узнать библиотеку. Тут очень светло, красиво, и появился робот, который может говорить, рассказывать сказки. Это место как раз позволяет комфортно, современно приобщаться к мировым знаниям, культуре, становиться в хорошем, абсолютно в широком смысле культурным человеком, у которого есть убеждения, у которого есть смысл в жизни, который уже будет принимать решения, в том числе и в экономической сфере, именно основываясь на этом. Китапхана хезмәткәрләре уңайлы шартлар һәм төрле уку һәм күңел ачу мөмкинлекләре күп кунакларны җәлеп итәчәк һәм бу китапханәне шәһәр халкы арасында популяр урын итәчәк дип ышана. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Сыйфатлы, кыйммәтле дигән сүз түгел. Ярчалыда Белоруссия аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсе эшләвен һәм халыкны сөендерүен дәвам итә. Хатын-кызлар һәм ир-атлар өчен кышкы яки демисезон аяк киемнәре, шулай курткалар, пуховиклар һәм дубленкалар сатып алырга мөмкин. Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк сәүдә үзәге, элекеге балалар дөньясы бинасы. Ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен баулы, беркетмәле, замуклы, кечкенә үкчәле һәм яссы табанлы аяк киемнәре бар. Бирдә бар тик Белоруссиядә җитештерелгән табигый материаллардан эшләнгән аяк киемнәре генә. Күннән шулай ук сарык йоннан эшләнгәннәре дә бар. Барысы да уйланылган, хәтта вак-төяккә кадәр исәпләнгән. Аяк үзенчәлекләре булган кешеләр өчен махсус эшләнгән аяк киемнәре. Модель имеет водостойкую пропитку. Съемные стельки с легким анатомическим рельефом позволяют разгрузить суставы. Мех внутри натуральный, теплый, что не позволит замерзнуть вашим ногам. Подошва не пропускает влагу, имеет покрытие антилед, за счет чего они не скользят. Сатып алучылар төрле яшьтәге кешеләр, кемдер ярминкәдә беренче тапкыр, ә кемдер даими рәвештә килә. Барысы да ассортимент киңлеген түбән бәяләрне һәм сыйфатны билгели. Я выбрала внучки сапожки. Вот, мне они понравились, ну и цена приемлемая. Сапожки очень хорошие, как раз у меня ножка больная, и мягкая, и удобная, и самое главное, что на низкой подошве и не скользящая. Монда шулай ук өз киемнәре дә сайлап алырга мөмкин. Очень хорошее качество. Давно искал такую куртку. Вот случайно его нашел здесь. Купил и обувь, и вот эту куртку беру. Легкая, теплая. И очень удобные, и цвет очень прекрасный, которым сейчас всем нужно. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк сәүдә үзәге, элекеге балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча эшли.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Успей купить куртку или пуховик за полцены. Весь ноябрь скидка до 50%. Магазин «Сибиряк», проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9-й комплекс, 12А.